Тапшыруыбызны яңа басылган китапларга күзәтү ясаучы китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Ләлә Зәйнуллинга бирәм. Исәнмесез, яңа китапларга күзәтүебезне дәвам итәбез. Казан утлары журналы әдәби кафеда кисә китабы форматында чыккан Фирдәвис Хужинның Суслангерлар китабын тәкъдим итте. Әлеге басма 2000 дәнә белән басылган. Дөньяга кыт очкыч афәте белән таралган Суслангер Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 10-нчы китап. Китап авторы Фирдәвис Хужин Алабуга районы Илмәт авылыннан, бүген дә туган төбәгендә яши. Фирдәвис абый үзе Алабугадан килә алмау сәбәпле мине вәкил итеп җибәрде. Безнең гаиләбез өчен, Фирдәвис абый өчен, барыбыз өчен дә бик зур вакыйга. Абый үзе килә алмаса да үзенең фикерләрен, үзенең теләкләрен, үзенең куанычын белдерде. Балаларча куанды, әлбәттә. Улы кеше булгач инде бигрәк тә, язучы кеше булгач, иҗат кешесе булгач бигрәк тә тагын нәрсә кирәк? Язучыга аның китапларының басылуы һәм китапларын яратып укуы кирәк. Кичәдә күп кунаклар, әдәбият белгечләре, язучылар катнашты. Хәл бит инде сугыш бара. Сугышка турыдан-туры җибәрмичә әзерлек үткәрергә дип, шушы Мари урманнарына алып барганнар, меңнәрчә кешене. Алар анда барганнарына соңыннан берничә көннән соң үкенә башлыйлар, ничә турыдан-туры сугышка җибәрмәйләр икән дип, гаризалар язалар, без сугышка китәргә телибез, ирек рәвештә, чөнки бу лагерда яшәү һәм янәсе хәрби өйрәнүләр үтү ул сугышка караганда да дәһшәтлерәк һәм куркынычрак булган. Фирдәвис Хужин үзенең Суслангер әсәрендә лагерда булган авылдашлары исеменнән вакыйгаларны, андагы вәхшилекне укучыга җиткерә. Менә Фирдәвис Хужин гел шушы теманы алып барды да, дәвам итте һаман да. Аның кыска гына. Гадәттә бит инде без бер тема тапсак, бер вакыйга, аны зур итеп язарга яратабыз. Фирдәвис кыска әйтә, чөнки укучының вакытын кызгана белә ул. Суслангер бит Мәскәүгә барган чакта без инде очрашуларга бик ешер идек, автобусларда барабыз һәм Суслангер юлын күреп калабыз. Никадәр кеше аны күргән, аның әле изе бар, һаман да поезд юлларының һәм кемдер шуңа алынмаган. Фирдәвис Хужин шуны җырып чыкты шушы әсәрне. Теләсә кайсы мизгелдә Мариил урманнары эчендә урнашкан Суслангер ушлагеры турындагы кытышкыч дөрестлек Бийек Ватан сугышы бетеп, бик күп еллар узгач кына ачыла. Сугыш елларында Суслангерда 10 мең кеше үлеме фаразланса да, чынлыкта күпме язмышларның сындырылуы әле дә куркыныч сер булып кала килә. Андагы кеше мәйетләрендә аякларына сирәп чыгара торганнар иде. Менә дә ничектә аш калган, исән калганын минде хананда аңлый алмыйм да. Әди менә Мари хатында киләләр иде, шушы лагерь тирәсенә. Ризык белән киләләр иде, аларны күп җибәрәләр иде. Шунда этләр булган инде. Менә аларны китермиләр иде, алар да кай вакытта да шушы кыйма аша безгә тоталар иде, шушы ризыкларын диенде. Bir yıl elek Казан утлары журналы үзенең китапханәсен булдырган иде. Казан утлары китапханәсеннән дигән серияны без инде Нәбир апа белән бүгенге көндәге иң популяр язучыларның берсе Нәбир апа белән башлап җибәрдек. Уйламаган көнем юк дигән китап белән. Һәм инде ул 2 атна эчендә сатылып беткәч 2000 тираж, без инде бу серияның кирәклеген һәм инде чыннан да укучыларга кызыклы формат булуын аңладык. Фирдәвис Хужин да безнең кызыклы әсәрләр иҗат итеп, әмма киң катлам укучыга исеме бик билгеле булмаган кешеләрнең берсе. Аның менә шушы Суслангер турындагы китабы, әсәрен безнең дә киң татар укучыларына җиткерәсебез килде. Һәм иң кызыгы чыннан да бу тема безнең өчен әдәбият сөючеләр өчен тансык. Яңа китаплар белән танышу өчен көннән-көн мөмкинлекләр арта. Китап Клаб ресторанында язучы Ольга Иванованың 14-15 гасыр вакыйгаларын чагылдырган Бийек Урда китабы укучы хозурына чыкты. Китапта Туктамыш хан белән Аксак Тимернең бәрелеше, Алтын Урданың таркала башлау вакыйгалары бәян ителә. Тарихи басмада Туктамыш, Аксак Тимер, Җәләлетдин, Идегәй, Улуг Мөхәммәд, Мәхмүд кебек тарихи образларның язмышлары тасвирлана. Ольга Иванова Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәршат китапларыннан торган Казан ханбикәләр трилогиясе авторы. Иң авыры тарихи вакыйгаларны, шул мөхитне күз алдына китерү, тарихи образлар булып сөйләшергә, бөтен нечкәлекләре белән аларның киемнәрен тасвирларга, шәһәрләрне сурәтләргә кирәк булды. Укучы өчен ул кызыклы булып тоелгандыр. Тарихи вакыйгаларны мин җиңел тел белән сурәтләргә тырыштым, ди Ольга Иванова. Татарстан Фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Фаяз Хужин Ольга Иванованың китапларын укып, тарихи роман жанры белән кызыксына башлавын әйтте.
Мин аның алдарак чыккан 3 китабын укып чыккан идем. Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәр Шат. Казан ханлыгы чорындагы алар ханбикәләр. Шул тикле ошады ки, ул китаплар миңа. Аларга мин хәтта Фәнни Татарстан журналында рецензия бастырып чыгардым. Яхшы якларын күрсәтеп, бераз җитешмәгән якларын күрсәтеп, ә менә бу соңгы Бөек Урда дип атала торган китабы. Беренчедән ул калынрак, күләмлерәк, икенчедән шул тикле катлаулы чорга багышланган Алтын Урда чоры. Шул тикле яхшы белә тарихи чыганакларны өйрәнгән. Ольга Иванова хәзерге вакытта 5-нче романын иҗат итә. Чираттагысы 14-нче гасырда Алтын Урда чорында яшәгән төрки-татар әдибе Сәйф Сарайга багышлана. Әлеге әсәрне татар телендә язу ул әлбәттә мөмкин түгел, чөнки автор безнең рус телле шәхес. Чит телгә, инглиз теленә тәрҗемә итсәк һәм аны дөньяга танытсак, ул әлбәттә бик яхшы булыр иде. Китап безнең иң зур хәзинәбез. Шушы байлыктан мәхрүм калмыйк. Исән, имин булыйк.